Татар телендә Коръән тәрҗемәләре шушындый кайгылы рәвештә аларның тарихи изләре югалса, менә бер Коръән тәрҗемәсе безнең вакытыбызга хатлык иреште. Ул да булса Габдулбари хәзрәт Исаевның Коръән тәрҗемәсе һәм шулай ук берничә дистә ел дәвамында Коръән белән бәйле язылган аның дини әсәрләре. Ул үзе хәзерге Башкортостан җөмһүриятының җирлегендә туган, 1907 елда дөньяга килә. Һәм әйтергә кирәк, дини назараты хузурында имам вазифасын үтәү өчен указ ала, анысы инде совет чорында була. Репрессияга эләгә, аннары Урта Азиядан кайтып, икенче дөнья сугышында катнаша. Һәм гомер буе дип әйтерлек Коръән белән бәйле дини әсәрләрне язып бара. Бу мисал бик шундый романтик мисал дип әйтергә мөмкин. Чөнки Абдулбари Исаев совет шартларында яшәсә дә, шәриғәт буенча яшәргә мөмкин дип ышанган. Шуңа күрә үз әсәрләрен дә гади халыкка, мусульманнарга таратырга тырышкан. Әмма хөкүмәт шундый басым аркасында менә аның хыяллары, аның фикерләре шулай ук шәхси архивларда гына сакланып кала. Шулай булса да, аның язмалары хәзерге вакытта да исән. Ул 1950-нче еллардан башлап 1970-нче елларга хәтлек Коръәнне тулысынча хәзерге татар теленә тәрҗемә итә. Менә бу тәрҗемә инде берничә шушындый этапка һәм катламга нигезләнә. Баштан инде ул аерым карточкаларына ясап алды, аннары аларны тематик рубрикатор буенча куйды. Мәсәлән, анда киемгә кагылышлы аятлар, фәлән-фәлән-фәлән. Аларга шундый гамали тәрҗемәләрне ясый. Алар бөтенесе инде, әлбәттә, гараб шрифте белән язылган булган. Аннары да менә шуларны бергә җыеп, шул тематический тәрҗемәләрне һәм дә карточкаларны бергә туплап, ул инде кирилл хәрефләр белән хәзерге татар телендә менә шушындый тулы Коръән тәрҗемәсен тәкъдим итә һәм тулы нусханы совет хөкүмәтенә җибәрә. Нинди өмет белән шушы китапны кирилл хәрефләр белән бастырып, бөтен Совет Союзына тора-тора өчен, дин белеме югалтмасын өчен һәм Коръән сүзе ниһаят мусульманнарга милли телендә, туган телендә ирешсен дип. Менә шушы нусханың язмышы билгеле түгел. Без беләбез, менә кашан Абдулбари хәзрәт менә бу эшне тамамлый, үз әсәрләрне хөкүмәткә тапшыра. Ул инде муфти булып тора, муфти вазифасын үткәрә. Әм җибәргәчтән аны бу вазифадан төшерәләр. Монда инде төрле гипотезаларын, төрле сорауларын куярга мөмкин. Минемчә, менә бу төшерү нәкъ менә бу билемнәрне тарату, Коръәнне бастыру белән бу өметләр белән һәм бу эш белән бәйле. Шуңа күрә менә бу зур эш, бу зур өметләр шулай ук юкка чыга дип әйтергә мөмкин бер яктан. Икенче яктан, Аллага шөкер, менә бу кулъязмалар безнең көннәребезгә иреште. Хәзер инде без аларны бастыруга да әзерләдек һәм алга таба киләсе айларда, киләсе вакытта бу тәрҗемә ниһаят үз укучысын табачак дип өметләнәм. Сорау торуга мөмкин, хәзерге вакытта бит инде рус теле
Бүтін орында Құран тәржімелері де ұрыс тілінде кең таралған. Әмі дәлі кейін айтырға керек, әр тілінің әлбәтті өз шушындай сифатлары, өз характерлы мағналар бар, нелдер ассоциациялар. Шуңа күрә, мені татар тілінде болған Құран тәржіме артында зұл шындай традиция тұра. Агер біз шынлап та біздің мелетімізге қоғылышлы хәм яқын болған дини традицияларына тұрғызырға тұрышабыз екен, мені мұнда Құран тәржімелерінің ұрыны хәм әхмияты менімші бек зұр. Әлбәтті, Құран сөзінің мағыналарын, аның тереңлігін көрсетір үшін тәфсир авторлары һәм тәржіме авторлары түрлі методикаларын қолдана. Айтуымша, әлбәтті, тәфсирде мүмкіншіліктер зұррақ, чөнки анда 1-2 аят турында көп нәрсе жазып була. Былай да тегелей аңлатып була. Кайбір авторлар, әлбәтті, шушындай тәфсир жанрында бәлкі түгел, әмінен бір діни әсер болса, анда кайбірлер хатта шигырларына да кетіре. Шигыр аша, бигректі фарс тілінде шигырларына кетіргенде, түрлі метафаларына қолланғанда, авторлар тұрышалар мұны Құранның мағыналарын тереңлігін көрсетірге. Әмі мұны тәржімелерге келгенде, бұл мақсат әлбәтті мұқатылы олырақ, чөнки мұнда көп нәрсе сөз сайлауынан тұра. Абдулбәри хазіретінің тәржімеде бұл мәселе бик қызықлы хәл етілі, чөнки ол қойбір шырақта рус сөздерін қолдана. Ғарап татар тәржімеде рус сөздерін қолдана. Бір яқтан ол әлбәтті совет шырында татар тіліне рус тілінің тәсірі. Хәм шәһәр шотларында яшау нәтижесі. Икенче яктан, бу идеология белән бәйле. Чөнки Абдулбәри хәзрәт өчен Куръан ул дини китабына түгел, ул фәнни китап. Ул менә бу фикерне еш кына теленә ала һәм ассызыклый. Куръан менә ул һәр кеше өчен җибәрелгән һәм аны ғади сөзләр белән һәм һәр кешегә аңлаешлы итеп аңлатып була. Шуңа күрә ул тәрҗемә Құранның тәрҗемәсен дә ясый һәм шул вакытта Фатиха сүрәсенең тәфсирен дә яза. Анда тәфсилләп менә ислам диненең мәгънәләрен, аның философиясын шунда бирә. Әгәр кеше тереңлеген анда төрле-төрле үзенчәлекләрен һәм диннің дәмін аңларға тырыша екен. Мына шул ұшырақта күшіні Абдулбай хазрат тәфсирге адреслый, мен фикірімше. Әгер де шундай ғуми қараш, әм бірінші адым боларақ, әлбәттә, тәржіменің ролі бик әһәмиятлі. Тілінің үзенчәліктеріне қайтсақ, әлбәттә, татар тілі ол өзі бик бой анда әлбәттә күп һәм төрле мәгънәләрне биреп була, әгәр дә элекеге әдәбиятка һәм диалектларга мөрәҗәгать итсәк. Абдулбәри хәзрәт үзе мишар булгач, ул еш кына кайбер формаларына мишар теленнән дә ала. Аның сөйлем культурасы да шундай бик бай. Шул вакытта да аның білімі элекеге дин әдебиетін яхшы білу аңа мына бу катлаулы іште хишексіз булышты. Һәм нәтиҗәләрне без күрә алабыз. Әлбәттә, монда һәр тәҗрибәне бәйләп бәйләргә мөмкин, менә шундый яклары бар, монда җитексезлекләр булырга мөмкин. Бәлки, менә хәзерге
оқушылар айтырға мүмкін нәрсеге анда рус сөздері керек ғумен, аларына алып тұшыларға да мүмкін татар сөздері білән алыштырып. Ама дәлекен хәр текстінің өз вақыты, өз ұрыны бар шыңа көрә аларына бізге қабыл өйтіп, үйренерге ғына керек.